Казан ратушасында Татарстан Республикасының халык рәссамы Мөдәрис Минхаҗевның төсләрдә милли хисләр дип исемләнгән шәхси күргәзмәсе ачылды. Быел шәхеснең иҗатына 50 ел тулды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Татарстан Республикасы рәсемнәр берлеге әгъзасы, Татарстанның от казанган сәнгать эшлеклесе, Бикчурин исемдәге премия лауреаты Мөдәрис Минхаҗевка табигать күңел байлыгын кызганмаган. Аның сизгер җаны беренче карашка гади генә булып тоелган детальләрне күзли. Шулар аша дөньяның гүзәллеген үзенә генә хас сурәтләү чаралары, сәнгать алымнары кулланып тасвирлый. Күргәзмәгә килгән кунаклар рәссамның дуслары аны үз эшенең остасы, татар халкының асыл улы буларак бәяләделәр. Мен инде үземнең дусларым арасында хөрмәтле тормыш иптәшем Фәйрүзәм белән тыңлап тордык. Әлбәттә аны сездән тыңлау рәхәт. Әмма ләкин мин берәйбергә игътибар иттем, халык ярата менә бүген халык шулай килгән. Мин куанам бу күренешкә һәм әлбәттә миңа тагын да көч исти. Рәссам Мөдәрис Минхаҗевның иҗатын Татарстанда гына түгел, Россиянең күп кенә шәһәрләрендә дә үз иттеләр. Аның шәхси күргәзмәләре республикабыздан тыш Ижевск, Уфа һәм Мәскәү калаларында да җәмәгатьчелекдә зур кызыксыну уятты. Вернисажда Татарстан Республика Мәдәният министрлыгы, Татарстан рәссамнәр берлеге вәкилләре, сәнгать әһелләре катнашты. Рәссам Мөдәрис Минхаҗев белән мин озак еллар белән аралашып яшим, фикер алышып яшим. Без аның белән Түбән Камада да бергә кул тотышып яшәдек. Аннан соң Лениногорск якларында да очраша идек, Саба якларында да. Гомумән якларында гына түгел, мин аның иҗатына гашыйк. Кая гына барсам да мин иң беренче чиратта аның күргәзмәсен карый идем, аның остаханәсенә керә идем, аның эшләре белән таныша идем, фикер алыша идек. Әгәр дә миннән сорасалар, Мөдәрис Минхаҗев нинди рәссам дип сорасалар, мин иң беренче чиратта milli ruhlu, milli koloritli, milli tradisiyalarga to'g'ri bo'lgan rəssam deb aytar edim. Rəssamның oldaşları da, туганнары да күргәзмәгә килде. Менә инде мин Мөдәрис шулай мине чакыргач, инде бик сөенеп мин сезнең янга шатланып килергә булдым. Рәхмәт. Менә киләчәктә дә Мөдәрискә шушы рухын сүндермәсен, әлбәттә бергә аралашып яшәргә, аңар иҗади уңышлар телим, Алла бирсә. Үзебезнең кайда килеп, кая баруыбызны искәртер өчен янәшебездә Мөдәрис кебек сизгер җанлы кешеләрнең булуы да кирәктер шул. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан ялыклары.